Хәерле көн, дуслар. Без үзебезнең ясалма фәһемгә багышланган курсыбызның төп өлешен башлап җибәрәбез. Бүген хәзерге дәрестә булыр киреш сүз, ягъни ясалма интеллект яки башкача әйткәндә ясалма фәһем яки башкача әйткәндә шәкли фәһем. Татар телендә бу сүзнең төрле версияләре бар. Ләкин гомумән алганда инглизчә artificial intelligence, AI дип белергә мөмкинсез, рус телендә искусственный интеллект дип белергә мөмкинсез. Алар барысы шул ук бер сүз турында, һәм шуңа күрә шул сүз турында без бүген сөйләшеп китәрбез. Башлап җибәргәндә, менә бу рәсемнәргә күз салып алыйк та, кыз сурәтләнгән, ир-ат сурәтләнгән, эт сурәтләнгән, куян сурәтләнгән, халык сурәтләнгән, бөтенесе сурәтләнгән. Буларны нәрсә берләштерә соң дигәндә, чынлап аларның барысында ясалма фәһем, ясалма интеллект ясаганның турында без уйлый алабыз. Нәрсә соң ясалма фәһем, һәм ни өчен ул аны ясый белә? Бу бик кызыклы сорау, һәм моңа төрлечә итеп җавап бирергә була. Гомумән алганда, кыскача алганда, ясалма фәһем, ясалма интеллект ул бик күп төрле көчле технологияләргә бер аталма. Алар барысы да мәгълүматны эшкәртеп, ниндидер мәгълүматны истә калдырып, шул мәгълүматны башка форматта бер-берсе белән кушып, бер-берсе белән бутап, шул форматта ниндидер яңалык ясауга төзелгән системалар. Ягъни кайсы бирләре бик күп рәсемнәр күреп, яңа рәсемнәр ясарга өйрәнә, кайсы бирләре бик күп текст күреп, мәсәлән, бөтен интернетны күреп, аның буенча ниндидер текст язарга өйрәнә, һәм кечерәк блоктагы эшләрне ясарга алар өйрәнәләр. Ягъни ясалма интеллект ул кайсы бер яктан кешенең баш миенчек эшләүне кешенең баш мие эшләү белән илһамланып, шуңа охшашрак система ясарга тырышудан килә. Һәм шуңа күрә ул инде кеше ничек информацияны дөрес һәм дөрес түгел рәвештә истә калдыра алса, ул да ничектер шуны истә калдырып, шуннан ниндидер яңалык яки иске булган информацияны күрсәтү өчен кулланылырга мөмкин. Мәсәлән, эт турындагы этнең койрыклары, этнең аяклары, этнең телләре, этнең борыннары барысы ачык кашалган. Ләкин алар барыбер башка форматта, башка күзаллауда сурәтләнгән булырга мөмкин. Яки, мәсәлән, кичкенә кызга карасак, яки куянга карасак, аларның чынбарлыкка да бик нык охшаулары күренә. Шуңа күрә ясалма интеллект ул үзенең күргән информациясенә, күргән мәгълүматына таянып, яки яңалык, яки искелекне берләштереп, ниндидер яңа мәгълүмат, яңа рәсем, яңа текст ясау өчен кулланыла торган системалар. Гомумән алганда, классификацияга килгәндә, ясалма интеллект ул бик күп төрле мәсьәләләрне үз эченә ала. Аның, мәсәлән, безнең өйдә булган кондиционер мәсьәләсенә килгәндә, без анда куябыз, безгә ничә градус температура кирәк иде. Һәм ул шуңа карап, үзенең эшен көйләп, шул температурага безне китерә. Бу да үзенчә бер төрле ясалма интеллект, ясалма фәһем, чөнки без аңа бирәбез ниндидер инструкция, һәм ул шуңа карап үзенең эшләү рәвешен шуңа көйли. Бу ниндидер бер кичкенә примитив ясалма интеллект дип әйтергә була. Кешеләргә ясалма интеллектлар, алар инде менә мәче, эт һәм башка рәсемнәрне ясарга мөмкиннәр, сезнең белән кеше кебек аралашырга мөмкиннәр, һәм шуңа күрә алар инде кешеләргә ясалма интеллектлар. Ясалма интеллектның безгә иң каты ишетелгәннәре, алар machine learning өлкәсендә күзәтелә. Machine learning ул мәгълүматка таянып, элеккегә ниндидер тупланган мәгълүматка таянып, яңа ниндидер мәгълүмат төзү, яңа җаваплар бирү, яңалык кертүгә корылган технология. Аның эчендә бар нейрошелтәрләр дигән технология. Менә сез күргән барча ясалма интеллект, булсын ул рәсем ясау, булсын ул текст язу, булсын ул рәсемнәрне яхшырту, мәсәлән, безнең телефон камерасын ачып, без фотога төшерәбез икән, аның эчендә эшли ясалма интеллект, һәм шуңа күрә без үзебезнең телефоннарда профессиональ фотоаппаратлар кебек сыйфатны ала алабыз. Безнең телефоннарыбызның камерасы кечерәк булса да, көчсезрәк булса да, алар шул дәрәҗәне бирә ала, чөнки аның эчендә утыра ясалма интеллект, һәм ул без төшергән рәсемнәрне яхшырта. Менә шуның кебек технологияләр бөтенесе нейрошелтәрләрдә корылган, аның эчендә deep learning дигән
оларны үйрету методологиясы бар, һәм менә шу deep learning өлкәсе хәзер инде бөтен дөньяны шаккаттырып, үзенең яңадан яңа очышларын күрсәтә һәм алар турында безгә җиткерә. Алга таба барганда, бер теге Холивар диярдәй тема бар, ул көчле ясалма фәһем, көчле ясалма интеллект. Ул күп төрле интеллектуаль мәсьәләләр шала һәм кешелекне бетерергә дә мөмкин дигән сүзләр бара. Ләкин көчле ясалма фәһем ул күп төрле интеллектуаль мәсьәләләр шиша ала торган система. Хәзерге вакытта андый системалар юк һәм без андый системалардан әле ерак. Төрле кешенең төрле фикерләре булырга мөмкин. Мәсәлән, OpenAI ширкәтендә эшләүчеләр үзләренең ниндидер бер критерийлары буенча хәзерге системалар инде көчле ясалма интеллект, ясалма фәһем дәрәҗәсенә җиттеләр дип әйтәләр. Шуңа да карамастан көчле ясалма фәһем ул хәзерге вакыт көчле булса да, ул бик шикле. Чөнки ул үзенең шикләре эчендә генә эшли ала һәм үзенең шикләрендә нинди форматтагы эшкалар корылган, шундый форматта алар эшләр. Мәсәлән, рәсем ясаучы ясалма фәһемнәр, алар көчсез ясалма фәһемнәр, чөнки алар тар класслы интеллектуаль мәсьәлә эшләр. Алар ниндидер input дип әйтелә, ниндидер керә торган информациядән ниндидер рәсем ясыйлар. Мәсәлән, текст белән язылганмы ул яки башка ниндидер код белән бирелгәнме сорау белән алар эт рәсеме, мәче рәсеме, халык рәсеме һәм башка рәсемнәр ясый алалар. Һәм бу тар класслы мәсьәлә дип санала. Шулай ук текст белән эшләүче ChatGPT системасы, мәсәлән, ул текст ала һәм текст чыгара. Һәм менә аның бөтен сыйфаты, бөтен эшли торган эше шул. Аның башка эшли торган эше юк, ләкин ул шул кадәр яхшы өйрәтелгән булуга карап, ул безгә күп төрле текст мәсьәләләрен чишә белә, күп төрле текст мәсьәләләрен аңлый белә һәм күп төрле файдалар китерә белә. Шуңа да карамастан, ул барыбер көчсез ясалма фәһемгә кертелергә тиеш, чөнки ул бар тик тар класслы мәсьәләләр чишә ала. Хәзерге вакытта күп төрле лабораторияләр менә бу классларны берләштерү өстендә эшлиләр. OpenAI ширкәтендә шулай ук ниндидер прогресс бар бу мәсьәләдә, ләкин барыбер әле без көчле ясалма фәһем турында уйлаудан ерак. Һәм бу күпчелек очракта фәнни хезмәткәрләр эше, гади халыкка әле көчле ясалма фәһем турында безгә уйларга иртәрәк дип саныйм. Шулай, ясалма фәһемнең эш нигезе дигәндә, бөтен ясалма фәһем, бөтен machine learning өлкәсе, бөтен нейрошелтәрләр, алар бер принципка корылган. Алар 3 нигездән торалар. Беренчесе мәгълүмат. Нинди мәгълүмат алалар, шундый мәгълүмат чыгаралар. Ягъни ясалма фәһемнең machine learningның төп принцибы ул нинди мәгълүмат күрде, шуны ниндидер форматта үзенә истә калдыра һәм менә шу күргән мәгълүматны ниндидер үзенең өлкәсендә, үзенең саннар өлкәсендә берләштереп, ниндидер яңалык тудыра. Ягъни ул гомумән ниндидер яңалык тудыра белми, кешенең баш мие кайсыдыр дәрәҗәдә шулай ук, чөнки кеше машиналар күрмәгән булса, ул машинаны уйлап чыгаруы бик шикле. Шуның кебек үк менә бу ясалма интеллектта, әгәр дә машина күрмәгән булса, ул машина ясый алмаячак. Нәрсә күргән, шуны ничектер истә калдырып, математика дәрәҗәсендә инде ул распределение дип атала, шул распределение ниндидер бер информация безгә җиткерә. Шуңа күрә никадәр күп мәгълүмат без аңа бирәбез, шуңа ул кешеләр эшли. Мәсәлән, хәзерге ChatGPT кебек көчле текстлы ясалма интеллектлар, алар ким дигәндә ярты интернетны күргәннәр, шуңа күрә ярты интернетта нинди мәгълүмат бар, алар шуңа таянып инде безгә ниндидер җаваплар бирәләр. Ниндидер мәгълүмат интернетта артык күп түгел икән, ул чамага алар әз мәгълүмат безгә бирә алачаклар. Мәсәлән, татар телен куллану да хәзерге вакытта бик шикле. Күпчелек нейрошелтәрләр татар теле белән эшли белми, аларның татар телен башкорт теле, казак теле белән бутап, ниндидер винегрет ясап чыгаралар. Һәм аларның бер телгә дә туры килми торган җаваплары барлыкка килә. Буның бер сәбәбе, әлбәттә, татар теленең интернетта артык еш кулланылмавы, һәм шуңа күрә менә шундый кимчелекләре аның бар. Шуңа күрә нинди мәгълүмат күрде, ясалма интеллект, ул шундый мәгълүмат ясаячак. Икенчесе, төрле сыйфатлары. Мәсәлән, әгәр дә без карасак ясалма интеллектның бер куллану өлкәсен, төрле карта кушымталарында безгә пробкаларны күрсәтә торган, бөкеләрне күрсәтә торган функционал бар. Ул үзенчә кайсы бер дәрәҗәдә шулай ясалма фәһемгә каралган.
ясалма фәһем куллана. Һәм аны кулланганда, мәсәлән, төрле сыйфатлар кулланып, без бөкенең бармы юкмы икәнен белә алабыз. Мәсәлән, шәһәрдә машиналар санына карап, сәгатькә карап, һава торышына санап карап, машиналарның нинди тизлектә, кайсы урыннарда йөрүләренә карап, без юлда бөке бармы юкмы, һәм аның кайсы урында тупланганын без әйтә алабыз. Шуңа күрә менә бу сыйфатлар, менә бу зур мәгълүматны алып, аны компьютерга аңлаешлы рәвештә бирер өчен кулланыла. Ягъни сыйфатлар, алар менә шу, мәсәлән, безнең бар машина. Без машинаны машина дип кенә танытабыз икән, ясалма интеллект аны аңламаска мөмкин. Ләкин, әгәр дә без машинаны 4 тәгәрмәче бар, руле бар, кузовы бар, тагын нәрсәседер бар дип менә шулай төрле детальләргә бүлеп аңлатабыз икән, ул аны яхшырак аңлаячак. Без аның инде эчке өлешендә двигательләрен, коробка передач һәм башкаларында бүлеп танытабыз икән ясалма интеллектта, ул аны тагын да яхшырак аңлаячак. Шуңа күрә сыйфатлар никадәр детальлерәк, никадәр яхшырак системаны аңлата, ясалма интеллект шулай аны да күпкә яхшырак аңлаячак. Һәм бар менә шу нейрошелтәр дигән, machine learning дигән, deep learning дигән алгоритмнар җыелмасы. Алар турында без бу курста артык күп сөйләшмәбез, ләкин менә шу алгоритмнар мәгълүматны туплап, аны төрле сыйфатлар дәрәҗәсендә күрсәтеп, ниндидер алгоритм рәвешендә безгә җавапларны бирә. Ягъни ниндидер алгоритмнар менә шу мәгълүматка һәм сыйфатка карап, шулар өстендә өйрәнеп, безгә ниндидер җаваплар, ниндидер рәсемнәр, ниндидер текстлар, шәһәрдәге бөкенең балларын һәм башка җавапларны безгә таныталар. Менә шуңа күрә менә шу 3 нигезне берләштергәндә безнең барлыкка килә ясалма интеллект моделе дип атала инде. Ничек аны тормышта кулланырга соң, ничек тормышта кулланыла соң дигән сорауга җаваплар бик күп. Дөресен әйткәндә, хәзер ясалма интеллект, ясалма фәһем ул тормышның бөтен аспектларын да каплап ала. Мәсәлән, шоферсыз машиналар, Иннополис шәһәрендә мәсәлән шоферсыз машиналар йөрүен бәлки беләсездер. Алар тулысынча ясалма интеллект технологияләренә, тулысынча түгел инде, ләкин бик күп дәрәҗәдә ясалма интеллект технологияләренә нигезләнеп, инде юлда нәрсә булганын, машинаның алдында, артында, кырыенда нәрсә барганын күзәтеп, машинага сигналлар җибәреп, машина белән машинаны йөртәләр. Һәм бу инде чын-чынлап кулланылышта. Мәсәлән, төрле пресс-релизларга карасак, КАМАЗның грузовиклары инде Мәскәү белән Казан арасында йөриләр, шулай ук шоферсыз. Һәм бу технология арта бара, һәм бик күп дәрәҗәдә инде безгә файда китә. Шулай ук акыллы ленталар, мәсәлән, YouTube-ка кирсәгез, Wildberries-ка кирсәгез, VK-га кирсәгез, кайда гына кирсәгез дә, сезгә инде ниндидер акыллы ленталар күрсәтелә. Алар да шулай ук ясалма интеллект, ясалма фәһем технологияләренә нигезләнгән һәм тулысынча ул өлкәдә үсеш, ясалма интеллект үсешенә бәйле. Моны иң беренче чиратта Netflix компаниясе башлап җибәрде. Алар $1 миллион ярыш оештырып, дөньяның бөтен алдынгы фәнни эшлекләренә менә шу ясалма интеллект рәвешендә лентаны яхшыртырга дигән мәсьәлә куйдылар. Һәм берничә ел эчендә менә бу мәсьәлә чишелеп, акыллы ленталар бик нык үсеш алды. Хәзерге вакытта да алар бик нык үсеш алдылар һәм сезне YouTube-тан, Wildberries-тан чыкмасын өчен сезгә кызыктан берсе артыннан берсе кызык материаллар күрсәтергә тырышалар. Шулай автоматик рәвештә текстлар язу өлкәсе бар. Без бу курста аны бик ныклап, бик күп яклап өйрәнербез. Анимация, рәсем ясау, стиль үзгәртү мәсьәләләре бар. Мәсәлән, сез үзегезнең фотографиягызны алып, аны нидер киберпанк стилендә яки башка стильдә күрсәтә аласыз. Инде төрле шелтәрләрдә, төрле кушымталарда саныш ялас, күбегезне күргәнегез дә бардыр. Без күрсәткән рәсемнәр дә шулай ук менә шу өлкәгә туры килә. Кибербез, саклану, куркынычсызлык өлкәләрендә дә бу бик зур роль уйный. Чөнки, мәсәлән, сез үзегезнең банк кушымтагызга Face ID аша керәсез икән, бу шулай ук ясалма интеллект технологиясендә эшли. Онлайн тьюторлар, мәсәлән, күпчелек онлайн мәктәпләр хәзер ясалма интеллектка нигезләнгән тьюторлар кертә башладылар. Ягъни сезгә инде укучыларның сорауларына җавап бирер өчен, үзегезнең сорауларга җавап бирер өчен ниндидер физик кеше кирәкми, материалга нигезләнгән ясалма интеллект кирәк. Ягъни ясалма интеллект сезнең мәсьәләгезне күрә,
ол анда сіздің жауап бергеніңізді біле, аның нәрседе хотасы бар екенін біле, һәм сізге ничек менә бу хатаны төзәтергә икәнен аңлатып бирә. Шулай ук бу бик күп кулланышка ия булган технология, һәм ул безнең уку процессына бик нык керер дип уйлыйбыз. Шулай ук финанс модельләр төзү, рак күзәнәкләрен табу, МРТ, УЗИ ише, төрле медицина аппаратларының результатларын күзәтү буенча ясалма интеллект кулланыла, һәм монда әле бик күп куллану рәвешләрен әйтеп була. Шулай ук мәсәлән тавышлы ярдәмчеләр дә тулысынча ясалма интеллект технологиясында эшли. Шуңа күрә ясалма интеллект дөресен әйткәндә ул безнең тормышыбызның бөтен аспектларында. Әгәр без камерада фото төшергәндә генә дә бик күп төрле ясалма интеллектлар кулланып безгә яхшы сыйфатлы фотографияләр бирә. Ләкин ни өчен без хәзер бу турыда сөйләшә башладык? Бу елның башында, 2023 елның башында, дип әйтергә була, 2022нең ахырында дисәк тә була, ChatGPT исемле ясалма интеллект, OpenAI ширкәте аны эшләп чыкты. Ниндидер инкыйлаб сыман революция ясады дисәк тә. Инкыйлаб сыман революция. Инкыйлаб ясады. Моңарчы ясалма интеллект системалары ул беренче чиратта программчыларга менә шу өлкәдә эшләүче кешеләргә генә ачык булган система иде. Чөнки гадәти кеше анда кереп, нәрсәләр алып, нәрсәләр куллана алуы бик икеле иде. Дөресрәге алар инде әзер продуктларны гына куллана алалар иде. Һәм әзер ниндидер программчылар язган системаларны куллана алалар иде. Һәм алар аның ясалма интеллект икәнен белмичә дә кулланалар иде гадәттә. Хәзер ChatGPT системасы бик күпләргә юл ача, бик күп технологияләргә юл ача, бик күп куллануларга юл ача. Чөнки ChatGPT белән башка ясалма интеллектлардан аермалы буларак, гадәти кеше телендә аралашып, кеше телендә җаваплар алып, кеше телендә ниндидер мәсьәләләребезне чишә алабыз. Хәзер аны куллану өчен программчы булу кирәкми, бары тик ChatGPT яки башка аңа охшаш системаларны ачып, мәсәлән, Яндекс.GPT, GigaChat һәм башка системаларны ачып, алар белән гадәти телдә сөйләшеп, без үзебезнең сорауларыбызга җаваплар алып, бик күп өлкәләрдә эшебезне җиңеләйтә алабыз. Машина, смартфон ничек безнең тормышыбызга кереп утырды. Мәсәлән, тракторлар берлыкка килгәнче, кеше бакчаны кул белән казыган булса, көрәк белән казыган булса, хәзер трактор белән казый, һәм инде физик яктан көчле булу кирәкми безгә җир казыр өчен. Чөнки без тракторга утырдык, башладык, киттек, һәм без җир казу өчен бик күпкә тизрәк эшлибез. Шулай смартфон да безгә информациягә, бер-беребез белән аралашуга юлны бик нык җиңеләйтте, һәм без ансыз шулай яши алмыйбыз. Минемчә 2-3 елдан, яки 5 елдан, яки 10 елдан без ChatGPT-сыз да яши алмаячакбыз, һәм шуңа күрә бу технология инде без үз вакытында өйрәнеп, аны үзебезнең тормышыбызга кертеп, аның белән актив рәвештә куллана башларга тиешбез. Шуңа күрә безнең хәзерге курсыбызда беренче чиратта ChatGPT сыман технологияләргә таяначак, һәм алар белән кулланып, тормышыбызның төрле аспектларынан нинди файдалар ала алабызны күрсәтәчәкбез. Журналистмысыз, бизнесменмысыз, ниндидер рилслар ясаучы шундый төрле иҗади эштә эшлисезмесез, программчымысыз, яки башка өлкәдә эшләсәгез дә, сезгә кулланылышы булган, сезнең эшегезне бик нык җиңеләйткән ChatGPT-ны куллану өлкәләре бар. Алар турында барысы турында да без сөйләшеп китәрбез бу курста. Һәм инде менә бу блокны тәмамлаганда ясалма интеллектның төп файдаларын әйтеп узабыз килә. Ул беренче чиратта тиз эшли. Ул йокламый, ашамый, шуңа күрә ул тәүлегенә 20 сәгать эшли ала. Ул авыр хисаплауларга юл ача, чөнки кешенең баш миенә сыймаслык информацияны тиз рәвештә ясалма интеллектка кертеп, аннан нидер җаваплар алырга була. Һәм шуңа күрә менә шу 3 сыйфаты ярдәмендә ул безгә бик күп яңа горизонтлар тудыра. Мәсәлән, хәзер инде безгә гәҗиткә чыгарга 2 битлек мәкалә языр өчен көннәр буе утыру кирәкми, бары тик 5 минут яки 10 минут яки ярты сәгать эчендә ChatGPT белән аралашып, без инде тулысынча камил булган мәкалә яза алабыз. Һәм менә шуның кебек без бик күп өлкәләрдә үзебезнең эшебезне бик нык тизәйтә алабыз. Һәм бу чынлап технологик революция булырга мөмкин. Шуңа да карамастан, ясалма интеллект ул кыйбат һәм тулысынча ышанычлы түгел, аны барыбер әле аның артыннан да тикшерергә кирәк. Ләкин күпчелек класс
мәсьәләләрдә бу кимчелекләр алай куркыныч түгел һәм безгә чынлап яңа горизонтлар тудырырга мөмкин. Шулай, шуның белән әлеге дәресебезне тәмамлыйбыз. Алдагы дәресебездә технологик яктан ChatGPT һәм башка системалар турында әзрәк сөйләшеп алырбыз да, аны инде ничек куллану турында сөйләшүгә күчәрбез. Рәхмәт.